Әссәламегаләйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Төрле төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышында һәм яшәешендә булган кайбер вакыйгалар һәм яңалыклар белән бу атна дәвамында сезне мин Инсаф Абдулла таныштырырмын. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүгенге чыгарылышта. Тапшыруыбыз башында татар дөньясы яңалыклары. Бөтен дөнья татар конгрессының киңәйтелгән утырышы. Татар конгрессының үз тарихында беренче тапкыр еллык утырыш тар даирәдә, ләкин киң җәмәгатьчелек белән бергә узды. Зур Чирекле авылында балалар бакчасы ачылды. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, бик зур рәхмәт барсына да кем кили, булышучыларга, губернаторыбызга. Пермь краеның Чәйкә авылы. Бу авылның тарихы 1636 нчы елдан башлана. Аның беренче исеме Карамыш булган. Татар дөньясында көн саен бик күп яңалыклар һәм чаралар уза. Аларны мөмкин кадәр сезгә җиткерү максатыннан тапшыруыбыз башында Татар дөньясы яңалыклары. Сызрань шәһәренең Туган тел татар мәдәни үзәге оешуга 30 ел тулды. Оешманы отставкадагы авиация полковнигы, хәрби очучы, мөгаллим Галиулла Габдрәшитов инициативасы белән ачканнар. Башкортстанның Уфа шәһәрендә милли татар киемнәре фотокүргәзмәсе ачылып китте. Ул Уфаның Lifestyle үзәгендә 15 гыйнварга кадәр эшләячәк. Курган өлкәсенең Виктор Потанин исемендәге балалар яшүсмерләр китапханәсе Татар әкиятләрен укыйбыз бөтен Россия интернет акциясендә катнашырга теләүчеләрне чакыра. Катнашу өчен 2020 елның 11 декабренә бер яки берничә татар әкиятен укып аларны видео яки фотога төшереп, Читаем татарские сказки хэштегы белән социаль челтәрләрдә урнаштырырга кирәк. Түбән Новгород өлкәсендә чыга торган татар телендәге Туган як газетасы 30 еллык юбилеен бәйрәм итә. Унынчы декабрь көнне Шаян ТВ телеканалының туган көненә багышланган бәйрәм концерты узачак. 16 сәгатьтә Шаян онлайн YouTube платформасы аша, ә 20 сәгать 30 минутта Шаян ТВ каналында карап булачак. 12 декабрьдә Кемерово өлкәсендә беренче тапкыр Татар мәдәнияте көннәре онлайн фестивале узачак. Бәйрәмдә 15 татар ансамбле катнашуы көтелә. 13 декабрь көнне Пензада Татар кызы 2020 конкурсы узачак. Анда өлкәнең барлык районнарыннан килгән кызлар катнаша. Әлеге чараны киләсе атнаның чыгарылышларында яктыртачакбыз. Татарстан журналы 100 еллык юбилеен билгеләп үтә. Басманың беренче саны 1920 елның 1 декабрендә дөнья күрә. Язучы Марат Әмирхановның яңа китабына Олуг Мөхәммәд һәм Ир Мамай романнары кергән. Әсәрләрнең икесе дә татар тарихында зур роль уйнап та, тиешле дәрәҗәдә өйрәнелмәгән бөек шәхесләргә багышлана. Дөнья буйлап яшәүче татарларның яңалыклары, чаралары һәм башлангычлары хакында сез дә җиткерә аласыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Хәбәрләрегез өчен адресыбыз экранда. Милләтебез үтә мөһим чорга аяк баса. Беренчедән, киләсе елда Россиядә җан исәп көтелә. Икенчедән, быел кабул ителгән татар халкының гамәл стратегиясе тормышка ашырыла башлый. Бу чираттагы тапкыры татар өчен җитди сынау булачак. Әлеге уңайдан Бөтендөнья татар конгрессы әзерләгән эшләрне башлады. Беренче тапкыр конгресс каршында экспертлар шурасы төзеләчәк. Белгечләр төркеме бүгенге сәясәткә анализ ясаудан алып, төбәкләрдәге татар проблемаларын чишү белән шөгыльләнәчәк. Бу хакта Казанда узган Милли шураның киңәйтелгән еллык утырышында сөйләштеләр. Үз тарихында ул беренче тапкыр онлайн рәвештә үтте. Россиянең 70 төбәгеннән 30 илдән милли оешма җитәкчеләре Zoom аша киңәшмәдә катнашты, үз тәкъдимнәрен җиткерде. Пандемия чорында татар оешмалары ничек эшләгән, бу нинди мөмкинлекләр биргән һәм киләсе елда ничек эшләргә җыена? Айзат Шәймәрданов дәвам итә. Онлайнлашу милли тормышка тулысынча үтеп керде дияргә мөмкин. Татар конгрессының үз тарихында беренче тапкыр еллык утырыш тар даирәдә, ләкин киң җәмәгатьчелек белән бергә узды. Видеоэлемтәдә Zoom аша Россиянең 70 төбәгеннән һәм 30 илдән 250 дән артык кеше тыңлап кына түгел, фикер алыша да алды. Ул тормышның киләчәге, әгәр дә без аны менә шушы пандемия вакытында Эшләргә өйрәнеп җитәбез икән, аннан зур файда булачак. Сабантуйлар, милли җыеннар, фәнни конференцияләр ел дәвамында барысы да онлайн узды диярлек. Милли Шура рәисе Васил Шәйхразиев мисал итеп Татарча диктант чарасын китерә. Узган ел 80 мең кеше катнашса, пандемия вакытында 350 мең. Хәтта җитди карарлар да онлайн кабул ителә. Менә Милли Шураның бу утырышында Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе кандидатурасын онлайн тавыш биреп расладылар. Кем риза, кулларыгызны һәм төймә басуын сорыйм. Барысы да хуплыйлар. Моңа кадәр Данис Шакиров башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары булып эшләде. Ышанычыгыз өчен бик зур рәхмәт. Бергә бердәм булып эшләргә язсын. 2020 нче елның төп нәтиҗәсе татар халкының гамәл стратегиясе эшләнде. Аны 29 нчы августта Милләт җыены вакытында кабул иттеләр. Бүген әлеге документның идеология өлеше, аның тормышка ашыру юллары һәм дәүләт программалары кысаларында финанслау каралган. Без инде һәрбер җитәкчедән сорыйбыз инде шушы кабул иткән үзебезнең стратегиянең тормышка ашыру юлларын эзләргә. Ничек итеп без Сахалинда булабызмы, Комсомольск-на-Амуреда булабызмы, Таллинда булабызмы, Ригада булабызмы, Америкада булабызмы, Чебоксарда булабызмы, ничек итеп һәрбер татар гаиләсенә шәһәрдә яшәгән һәм авылда яшәгән кешеләргә барып җитеп аңлата алабыз. Шуның урынында теге сезнең төп тә булыш булачак. Стратегия буенча сөйләшү ике ел дәвам итте. Әлеге вакыт эчендә татарның проблемаларын анализлый һәм үсешен күрсәтә алган белгечләргә кытлык булуы күзәтелде, ди тарихчы Дамир Исхаков. Ул Татар конгрессы каршында экспертлар шурасы оештырырга тәкъдим итте. Монда шактый эшче төркемнәр төзергә кирәк булачак, шул исәптән регионнарга чыгып та эшләү таләп ителә, чөнки регионнарда шулай ук акыллы кешеләр бар. Васил Шәйхразиев әлеге тәкъдимне хуплады, экспертлар шурасы киләсе елдан ныклап эшкә керешәчәк. Безнең авыр төбәкләр бар ул мәсьәлә буенча, менә Башкортстан, аннан соң аның янындагы өлкәләрдә кайберләрдә, анда теге татар, башкорт дигән мәсьәлә бар. Шул өлкәдә эшләр дәвам итәчәк. Менә шушы экспертлар шурасының инде алдагы булачак вәкилләре без инде туплап хәзер интеллектуаль эшкә тотындык. Менә мин үзем җитәкли торган төркемгә хәзер бер без 40 видеофильм ясарга уйлыйбыз. Татарларның төрле мәсьәләләрен яктырткан. Аннан соң Татарстан яңа гасырда эш башланды инде шулай ук. Анда берничә төркем хәрәкәт итәчәк. Күп тапшыруда катнашып. Ягъни без халык арасында Менә иске сүз булса да кулланабыз да, пропаганда алып барырга тиешбез. Россия төбәкләрендә вазгыять төрлечә. Ульяновскида яшәүче милләттәшләребез татар мәктәбе һәм балалар бакчасы ача алуы белән горурлана. Зур Чирек дигән татар авылы бар, өч меңнән артык кеше яши анда. Менә шушы авылда менә бер генә вакытта да әле совет хакимияте елларында да балалар бакчасы бер дә булмаган. Халык күп сан күп яшәсә дә, татарлар булмаган. Татарстаннан кала иң күп татарлар яшәгән Башкортстандагы милләттәшләребез җирле хакимияттән ярдәм күрүләрен сөйләде. Башкортстан хөкүмәте һәм җитәкчелегенә зур рәхмәтебезне җиткерәбез, чөнки быел татарча диктант матур узды, чөнки хөкүмәтебез безгә шул хәтле мөмкинчелекләр бирде, хәтта татар гимназияләрендә, мәктәпләрендә. Ә Казахстанның Алмата шәһәрендә яшәүче Гриф Хәйруллин җанисәпкә әзерләнергә, татарны сәяси позицияләрен югалтмаска чакырды. Ярый, Татарстан президент постын саклап кала алды. Бу зур шатлык безнең өчен. Ләкин татарлар саны монда азайса, хәл үзгәрәчәк. Киләсе елда татар милләтен җитди сынау көтә. Җан исәп. Татар конгрессы 350 чарадан торган эш планын тәкъдим итте. Безнең менә тулы бер хәрәкәткә әверелгән елда уза торган җыеннарыбыз, форумнарыбыз, халкыбызның төрле катламнары белән эшләүне менә бу эшне җәелдерү максатыннан да һәм гомумән, әгәр дә менә бу пандемия әле шушы яссылыкта дәвам иткән очракта да, без әлеге җыеннарны, форумнарны онлайн Zoom форматына да күчерәчәкбез утырышларны. Онлайнлашты дип әйтә алабыз. Һәм инде менә безнең йомгаклау үткәреләчәк декабрьнең уртасында, ансы да без онлайн форматта бөтен кызларыбыз белән дә үткәрәбез, ак калфаклылар белән үткәрәбез. Чөнки без бик күп, аларны җыеп улу мөмкин түгел, без инде онлайн форматта бик күп эшләр алып барабыз, Аллага шөкер. Халык санын исәпкә алганда, татар дөньясында, татар дөньясының умыртка сөяге Татарстанда һәм Башкортстандагы яшәүче татарлар. Алар буенча аерым программа, проектлар булырга тиеш милләт дәрәҗәсендә. Умыртка сөяген саклаганда гына бөтен торышны саклап була. Һәм инде егерменче январьдан башлап без Рәсәй күләмендә бөтен федераль округларда очрашып, Аллаһ теләсә, андый мөмкинлек булса, или инде булмаса интернетта дип әйттек, үзебезнең егерме беренче елдагы эшләүләр буенча Бөтен әйберләрне күреп, карап, күзгә-күз сөйләшеп, карашып инде тагын алга барырбыз. Җанисәп турында тәфсилләп киләсе ел башында сөйләшәчәкләр. Халык санын алу вакыйгасы уңаеннан Конгресс киләсе 2021 елны Татар милләте бердәмлеге елы дип игълан итте. Бу милләтне таркатырга теләгән көчләргә каршы шигарь булып яңгыраячак. Айзат Шаймарданов, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Зур Чирекле авылында балалар бакчасы ачылды. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, бик зур рәхмәт барсына да әйткем кили. Булышучыларга, губернаторыбызга. Пермь краеның Чәйкә авылы. Бу авылның тарихы 1636 нчы елдан башлана. Аның беренче исеме Карамыш булган. Көрәш көрәш дибез дә, көрәш бүгенге көндә ул ничектер спорт төре дип кенә кабул ителә күп күп вакытта. Ә аның бит инде нигезенә килгәндә, көрәш ул безнең гореф-гадәтләребез. Көрәш ул безнең мәдәни мирасыбыз, безгә әтиләрдән, бабалардан килгән мирас. Һәм без аны саклап калырга тиеш. Чөнки бу безнең культурабызның нигезе. Менә без әйтәбез, сәнгать дибез, тел дибез, поэзия дибез, әйеме? Менә көрәш шундый ук бер иң төп элементларның берсе. Менә һәм менә шушы көрәшкә килгәндә, менә без күп милләтле илдә яшибез. Безнең күп кенә төбәкләрдә башка милләт кешеләре вәкилләре яши бит инде, әйме? Аларның күбесенең үз көрәшләре булган. Ләкин менә бүгенге көндә мин аны менә мактап әйтмим инде, әйме, бу бик зур эш инде, эшне алып бардылар безнең менә Россия Федерациясен башлап җибәргәндә. Бүгенге көндә безнең менә көрәш кебек милли спорт төреннән чыгып, бу уникаль күренеш, мин менә моны ассызыклап үтәсе килә. Без элеккеге гореф-гадәтләрдән килгән көрәшебезне саклап, бүген аны профессиональ спорт төре иттек. Ул бүгенге көндә 2013 елда ул официаль спорт э, төре итеп расланды Россия министрлыгы белән. Бу авылда һәр ел саен 60-ка якын бала дөньяга килә. Шуңа күрә дә 230 балага исәпләнгән мәктәптә 330 укучы белем ала. Сүзебез Ульяновск өлкәсенең 3000 кеше яши торган Зур Чирекле авылы турында бара. Шушы көннәрдә генә биредә 120 сабыйга өр-яңа балалар бакчасы ачылды. Бу көнне чиреклеләрнең сөенечен бүлешергә Казаннан мәртәбәле делегация һәм өлкә губернаторы Сергей Морозов та килгән иде. Төбәкнең иң зур татар авылыннан Рәмис Сафин репортажы. Россиядә татарлар күпләп яши торган төбәкләрнең һәрберсендә дә үзенә генә хас булган традицияләре, үзенчәлекле гореф-гадәтләре булган берничә мәчетле зур татар авыллары бар. Мордовиянең Белозерьесе, Чувашстанның Шыгырданы, Пенза өлкәсенең Әләзән авылы, ә Ульяновск өлкәсендә ул Зур Чирекле авылы. Без бүген нәкъ менә шушы авылда. Әлеге авыл бу якларда элек-электән белемле һәм бик диндар булуы белән аерылып торган. Заманында биредә берничә мәчет һәм мәдрәсә булган. Хәер, монда бүген дә дүрт мәчет эшләп тора. Ләкин, ни кызганыч, Чирекледә гомер-гомергә яшьләр һәм балалар күп булса да, авылда клуб та, балалар бакчасы беркайчан да булмаган. Безнең видеоархивта узган гасырның егерменче еллар азагында салынган һәм 90 елдан артык авыл халкына хезмәт иткән әлеге мәктәпнең кайбер кадрлары сакланып калган. Бүген аның урынында башка бина инде. Ә 2013 елда авылда яңа мәктәп бинасы сафка баса. Мәктәптә 327 бала укый. Биш елдан соң 381 бала була. Һәр ел 50, 50-дән артык бала туа. Әле күптән түгел генә ачылган бу мәктәптә Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин да булды. Ул анда укыту эшчәнлегеннән бигрәк, татар теле укытуны оештыру белән кызыксынды. Дәреслекләр бар, укырга телиләр, иң мөхиме, үзегезнең теләгегез бар. Менә бернинди бер нәрсә дә комачау итми. Казан кунакларының чираттагы тукталышы мәктәп янәшәсендәге 120 сабыйга исәпләнгән балалар бакчасы. Аның исемен дә нәкъ үзенә туры китереп, Бәхет бакчасы дип куйганнар. Бу чыннан да шулай. Беркайчан да балалар бакчасы булмаган Чирекледә аның ачылуын авыл халкы зур бәхет итеп кабул иткән. Көттек, бик тә көттек. Аллага шөкер, өченчебезгә нәсыйп булды садигыбыз. Әлхәмдүлилләһ шөкер, бик зур рәхмәт барсына да әйткем кили. Булышучыларга, губернаторыбызга. Авылның мөхтәрәм кешесе, 56 ел балалар укыткан мәгариф ветераны Гөлҗиһан апа Гафарова әле дә күңел ышанмый, төш кенә булмасын иде инде, ди. Әниләр, әниләр йөретә иделәр. Садикка Пензенский областька, Кузнецкийга, на Николаевкага йөртәләр. Э, Надей, это Пензенской области. И вот, хәзер шундый шатлык, шундый зур бик инде шатлык. Минеке ике бала үсте. Без инде Кузнецкага йөреттек. 35 километр иде. Бик авыр иде инде аланнар белән. Зур Чирекле саф татар авылы. Шуңа күрә биредә уку, укыту һәм тәрбия эшләре дә татар телендә алып барылачак. Безнеке була программабыз, специальный программабыз татарча чишмә на татарском языке. Безнеке җитә бик тә күп китапларыбыз. И безгә бүләк итеп китерделәр Казаннан китаплар. ПТР балаларга да, зур балаларга да, и барысына җитәрлек. Тәрбия һәм инде белем бирү татар телендә. Ә бу безнең киләчәктә иң мөһим бурычларыбызның берсе. Әйтик, 29 августта татар халкы кабул иткән татарлар стратегик гамәл стратегиясенең бу бер максатының төп максатларының берсе дип әйтергә була. Авылдагы тагын 35 кешене эшле иткән, заманча җиһазландырылган спорт, хореография, компьютер заллары, йөзү бассейны булган мондый бакча бүген әле бик күпләрнең хыялы гына булып кала. Детский сад не дешевый, действительно, чуть более 170 миллионов рублей, но в саду созданы все условия, необходимые для развития и спортивных достижений ребенка, и интеллектуальные, знакомство с окружающим миром. Бәхет бакчасын ачу тантанасында чыгыш ясап, губернатор Сергей Морозов бу авылны башкаларга үрнәк итеп куйды. Тырыш халыкка булышырга да сөенечле ди. Именно здесь будет располагаться вот этот главный центр детского цифрового образования. Я только что сейчас попросил коллег из правительства и министерства уже, несмотря на то, что бюджет принят, изыскать дополнительные средства и приобрести сюда самые современные компьютеры, самую современную робототехнику, самые современные программы. Бакчаны ачу тантанасы ике төбәк мәгариф министрларының үзара хезмәттәшлек турындагы яңа килешүгә кул кую белән дә тарихта калачак. Килешүнең төп нигезендә Ульяновск өлкәсе татар теле укыту өчен шартлар тудыруны гарантияли дигән маддә булуы аеруча өмет уята. Димәк, узган еллардагы сыман киләчәктә дә ана теле укытуда проблемалар булмаячак. Ульяновскидан Рамис Сафин, Татарлар. Хәзер юлыбыз Пермь краеның көньягында, Уен районының төньяк-көнчыгышында Ирен елгасы буенда урнашкан Чәйкә авылына. Чәйкә авылы халык саны ягыннан бик зур булмаса да, 18 гасыр башыннан Ирен буе авылларының рухи-дини мәркәзенә әверелә. Моңа Агыйдел буенда урнашкан Байлар волосыннан күчеп килгән Кангилде бабай сәбәпче була. Ул татарларны көчләп чукындыру сәясәтенә каршы көрәшеп, шушында гаилә корып, зур нәселгә нигез сала. Халык аның исемен зурлап җиде газизләр рәтенә керткән. Аның турындагы легендалар бүген дә телдән телгә күчеп яши. Бик бай тарихлы авылдан Ләйсәнә Садретдинова видеоязмасы. Юлыбыз Пермь краена төшеп, анда сәяхәт кылып кайтканыбыз өчен һаман да куанабыз. Матур очрашулар күп булды монда. Бу җирлекнең тарихы күбрәк халкы гаҗәпләндерде дисәк дөрес булыр. Кояш җирне тагын бер кат кочкан, көннең кичкә авышкан вакытында килеп төштек без Чәйкә авылына. Бу авылның тарихы 1636 елдан башлана. Аның беренче исеме Карамыш булган, ә бүген ул Чәйкә. Авылда меңгә якын милләттәшебез гомер итә. Тарих буенча алар Казан якларыннан күчеп килгәннәр икән. Билгеле инде бу тарих һәм әгәр дә аны безгә шушында яшәүче милләттәшләребез үзләре җиткерсә, дөресрәк булыр. Ә Карамыш дип нигә аталган? Аның менә бу якларда Андреев Аккилде дигән алпавыт булган. Аның биләмәләре бик зур булган. Коңгыра хәтле почти барып җиткән һәм аның булган Карамыш исемле малае, шул малай беренче шушында нигез салган дип әйтелә инде, шуңа Карамыш исеме. Ә Чәйкә бабай шушы Аккилде Андреевның оныгы булырга тиеш. Тарихы бай, бик кызыклы. Монда һәр тауның үз атамасы, елга, тугайлар, кыскасы табигать белән җитәкләшеп яшәүче милләттәшләребез гомер итә. Мәчетләре бар, Советлар Союзы герое Лотфулла Сибгатуллин исемен йөрткән 9 еллык мәктәпләре, балалар бакчасы, клуб, инде 65 ел эшләүче китапханә, су, юллар, газ, кыскасы шартлар тудырылган авыл ул Чәйкә. Эшмәкәрләре дә байтак. Билгеле, сез бу авыл хакында тулырак Халкым минем тапшыруында карый алырсыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бу Чәйкә авылында уникаль тагын бер күренеш. Менә без хәзер 65 еллык юбилеен уздырган Чәйкә авыл китапханәсендә торабыз. Ә минем янымда Диана. Диана гомумән ишетми. Әмма ишетмәсә дә, балаларга, шушында яшәүче халыкка биюләр өйрәтә. Ул иреннән карап, нәрсә әйткәнне аңлата һәм аңлый. Диана, менә үзегез турында сөйләп китегез әле, рәхим итеп. Мин 1976 елны шушы Чайка авылында туып үстем. Кечкенәдән үк биергә яраттым. 14 яшемдә колагым ишетмәскә ябышты. Гомер буе биисе килә. 18 елның буена бии алмадым. 18 елдан соң балам, кызым тугач, ул биергә ябышкач, икебез биергә ябыштык. Санап биибез. Хәзер 2 ел инде наш Чәйкә авылыныкы мәдәният йортында эшлим, бию түгәрәкләре алып барам. Бер нотаны да ишетмим. Рус музыкасы белән татар киен аермыйм. Кайда башланадыр, кайда бетәдер, аермыйм. Санап кына. Бер, ике, өч, дүрт, биш, алты, җиде, сигез, тугыз дип саныйм. Киеп беткән чакны мин киеп кызларым бетте инде, апа, бетте инде дип әйтеп куялар. Артабасын туктап калам, истә куям ата шулай итеп. Ну, йөрәктән чыга. Сәхнәгә мендең исә, ә болай әйтмәдем исә, беркем дә белми, мине ишетмәгән биегәндә синхронно получаться это. Гаҗәп, безнең каршыда санап биегәндә музыка кушып карыйсы килде. Менә куштык. Дөп-дөрес баса бит. Диананың кызы күп кенә конкурсларда җиңеп тә кайткан. Хәзер инде бию төркемнәре белән дә зур сәхнәгә чыгарга иде. Бүген җиңел түгел, әле күпмедер шикләнгән кешеләргә бигрәк тә. Миннән үрнәк алсыннар иде, ди Диана. Әмма әле эшләелгәнче эшләп карыйм. Ике айга гына дип кердем, инде ике ел узып китте. Рәхмәт сиңа, Диана, нинди генә кыенлыклар булмасын, матурлык табып яши белгәнең өчен. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Чәйкә авылы, Пермь крае. Алдагы язмабыздан күренгәнчә, кешенең мөмкинлекләре чиксез. Иң мөһиме теләк булуда. Мәгълүм булганча, декабрь башында инвалидлар декадасы башланды. Бер-беребезгә ихтирамлы һәм игътибарлы булсак иде. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачылар. Сау булыгыз.